Достар, әгәр дә һез Өфө вуз-ара кампусы тик студентларга гына төзелгән дип уйлаһагыз, яңлышаһагыз. Киләсәктә ниндәй һөнәр-хәйләргә тип баш ваткан укучылар өчен дә бу бик шәп майдансык. Кампус яңа гына ачылуына карамастан, монда әллә ничә төрле осталык дәресләре гөрләп тора. Бу юлы сарай физика дәресен яраткан укучылар өчен киләсәк матурлары мәктәбе язгы интенсив тәкъдим итте. Монда Өфөнең 8-11 класс укучылары йыелган. Уларды яшь инженерлар дип атаһак та була инде. Сарай ничек үтә? Ошо сара бик һәйбәт үтә. Мәктәп укучылары 3 көн теоретик һәм практик белемнәрен ныгыта һәм улар Гаусс пушкаһын төзиләр. Ошо сарала улар үзләренең проектларын укытучыларга күрсәтәләр һәм укытучылар уларды карап, 1-нче, 2-нче, 3-нче урыннарга бүлеп, уларга матур бүләктәр бирәләр. Интенсив 3 көн бара. Яшь физиктар мәсьәләләр сисеп, лекциялар тыңлап, теоретик белемнәрен ныгытты. Дәресләрдә абруйлы профессорлар, укытучылар үткәрә. Катнашучылар 3 командага бүленгән. Кемеһе кайдан икәнен сагыл футболкаларының белә алаһыгыз. Шәп уйлап тапкандар. Практик өлештә һәр команда үз кулдары белән Гаусс пушкаһы эшләгән. 24 укучы үзен инженер ролендә һөнәп карана. Бу сарала нимәгә өйрәндең? Был интенсивтан менә барыһы ла охшана. Гаусс катушканы эшләү, лекциялар тыңлау. Буда мәктәптә булмаган проектлар бар. Физика нимә менән охшай? Мин мәсьәләләр сисергә яратам, был фан мине еңел бирелә. Сараның иң кызыклы өлеше һуңга этабы, чөнки командалар ысын бәйгегә әзерләнә һәм Гаусс пушкаһын һынап карый. Мондагы һәр команда үзенең белемен, тапкырлагын күрһәтте. Укучылардан киләсәктә бына тигән инженер килеп сагасак. Кампуста укучылар өчен кызыклы сараллар, экскурсиялар еш үткәрелеп торасак. Бу бик куандыра. Һез кушыла алаһыгыз. Язгил Әбелгазина, Дан Хамитов, Тау-Тау хәбәр өчен.